Тапшыруны авыл хуҗалыгынан башлыйбыз. Урта һәм өлкән буын вәкилләре хәтерлидер, 90-нчы елларда Россия шикәр кытлыгы белән очраша. Хәзер бездә ул кирәгеннән күп. Россия буенча да шикәр комы запаслары 1 миллион тоннадан артык. Быел һава торышы уңай торды һәм шикәр чөгендере ишелеп уңды 2,5 миллион тонна. Татарстандагы 3 шикәр заводы чималны эшкәртеп тә кабул итеп тә өлгерә алмый. Җитештерү бәясе 19 сумда 50 тиен торганда алар зыянга эшли. Бу Татарстан өчен генә түгел, бөтен Россиягә кагыла торган проблема. Россия хөкүмәте әлеге хәл итүнең бер генә юлын күрә. Шикәр чөгендере мәйданнарын киметү. Җир кешеләре, җитештерүчеләр, бу өлкә өчен җаваплы кешеләр һәм белгечләр әлеге мәсьәләне ничек күрә? Буа шикәр заводы. Тау-тау шикәр чөгендере өелеп ята. 5 районнан 400 мең тонна кабул иткәннәр. Заводның татлы тамырны җыю мәйданында бер буш урыны да юк. Шуңа да әлегә бер хуҗалыктан да чөгендер кабул итмиләр. Техниклар кире борылып китә. Капкалар ябык. На 5 дней мы приостановили. 5 көнгә чөгендер кабул итүне туктатып тордык. Кагат кырытылды. Көн сайын 6000 тонна җитештерү белән барганда бу мәйданны бушатырбыз дип уйлыйм. 4 ноябрьдән хуҗалыклардан чөгендер кабул итә башлыйбыз. Шунлыктан күрше Тәтеш районындагы Колос агрофирмасының чөгендерләре басу уртасында кирәксез һәм яраксыз булып ята. İkinci tapkırın Oktyabr'da 5 kenge tuktadık, bir gün tağın 10 kenge tuktadık bu şehir zavodu. Almıyorlar priyom barımı bizden, kibe kenge başlayamana kabinet kalıp kırıp koyarız şekindir. Kenge 1% kibe başlıyor. Колос агрофирмасы müстәкыйль хуҗалык. Быел алар шикәр чөгендерен 2 тапкырга күбрәк җитештергән. Узган ел 28 мең тонна булса, быел 54 мең тонна. Шуларның 31 меңен Буа заводы кабул иткән. Калган 20 меңе басуда эшеп ята, беркем кабул итми. Свекл принимается. Шикәр чөгендеренең 60%-ын Акбарс холдингына караган агрофермалардан кабул итәбез. 40%-ын фермер-крестьян хуҗалыкларыннан. График буенча бөтен хуҗалыклардан да алабыз. Алар өчен аерым квота бирелгән. Быел Татарстан кырларында шикәр чөгендере ишелеп уңды 2,5 миллион тонна. Россия буенча да шикәр комы запаслары 1 миллион тоннадан артык. Россия халкына бүген кулланырга 5,5 миллион тонна шикәр җитә. Аны быел 7,5 миллион күләмендә җитештерергә уйлыйлар. 15-20 елга әйләнеп кайтсак, без хәзер 5 мәртәбә чөгендернең күләмен моны күбрәк җитештерәбез. Республикабызга һәр кешегә әгәрдә карасам 35 килограмм шикәр комы кирәк. Без шуңа караганда 2 мәртәбә ярым аны күбрәк җитештерәчәкбез. Һәм бу вазгыять шикәр бәясенә китереп сукты. Узган ел аның 1 тоннасы 30 мең сум торса, хәзер 19 мең ярым. Ягъни бәяләр 35%-ка төшкән. Былтыр бу вакытта без 38 сумга сата идек шикәрне. Килограммын. Быел сатабыз, менә соңгы сату 19 сум илетем булды. 2 мәртәбә почти ценалар юнәйде. Бәя төшү белән шикәр заводлары да зыянга эшли башлады. При себестоимости сахара на нашем заводе. Бездә шикәрнең 1 килосының үз кыйммәте бүген 22 сум тора. Минус 2 сумга зыянга эшлибез дигән сүз. Узган ел исә шикәрнең һәр килосыннан 8%-ка файда ала идек. Бүген Татарстанда 3 шикәр заводы бар. Нурлат һәм Зәйдә хәлавар Буада хәзер тәүлегенә 6 мең тонна чөгендер эшкәртәләр. Хәзер 300 меңгә инде эшкәртелгән, ләкин бу китереләчәк чөгендернең әле яртысы да түгел. Шикәр ясау катлаулы эш. Заводта шикәр җитештерү менә шуннан башлана. Биредә чөгендерне 3 тапкыр юалар. Иңелек биредә аның төп пычрагыннан чистарталар, ә менә шуннан соң мондагы җайланма аша ул кайнар һәм салкын су белән юала. Һәм нәтиҗәдә менә чиста чөгендер. Аннан чөгендерне турыйлар, суын сыгалар. Хәзер Буа заводында 600-дан артык кеше эшли. Җиһазлар иске, кайберләренә 60 елдан артык вакыт. 2 ел элек җылылык энергиясын модернизацияләгәч, чыгымнар кимәгән. Мондый вазгыять бер Татарстанда гына түгел, Россия буенча да. Бу уңайдан федераль хөкүмәт шикәр чөгендере чәчүлек җирләрен киметергә тели. Бүген кемнең переработкасы бар, кемнең заводлар бар, безнең холдинг бар. Алар площадьын киметмәс дип торам. Анарга безнең алынган техника, аның бар специалистлары, аның технологиясы, ул бүтән не киметү теге җайланган механизмны бузуга китерә. Авыл хуҗалыгы министрының тагын бер тәкъдиме шикәрнең бәясе күтәрелгәнне көтеп, аны әлегә складларда саклау. Бүтән складка менә шуның кадәр шикәр, чөгендер күп, ә шикәр юк диярсез. Эш шунда. Барлык җитештергән шикәр комын шундук сатуга җибәрәләр. Шуңа да биредә мәйданнар буш тора. Ә инде бәясе күтәрелгәнне көтеп, аны биредә саклыйм дисәм, биредә мәйдан җитәрлек. Буа шикәр заводының шушындый 2 зур склады бар.
Тагын бер ел шикәртне экспортка чыгару заводларның хәлен җиңеләйтер иде. Экспорт буенча Россия читкә сатарга тырыша, ләкин аны бик кертмиләр, чөнки Кыргызстан, Казакстан, Әрмәнстан үз шикәр заводларын торгызды. Минемчә, дәүләт шикәр заводларына файдага эшләргә мөмкинлек бирүче бәя булдырсын иде. Һәм әлбәттә диверсификация булырга тиеш. Шикәр кымын гына сатмыйча, бәлки бүтән төрле продукциялар, кондитер, повитло һәм башка төрле продукцияларның ассортиментын арттырып, үзебездә эшкәртеп, үзебездә эш урыннарын булдыру, әлбәттә бу күп акча да таләп итә. Һәм шул ук вакытны без үзебезнең товарның үз бәясен арттыра алабыз һәм кешеләребезне эш белән тәэмин итәргә зур этәргеч була. Безнең вакыт бар, һәр кыш көне без һәр район белән очрашып, хозяйство белән очрашып, сөйләшәчәкбез инде. Монда теге безнең яктан кимет тә арттырма дип андый теге жесткий указание булмаячак. Һәрбер хозяйство үзенең хәленнән килеп карар инде киләсе. Уңыш күплектән хәзер шикәр заводлары бер айга озаграк эшләргә мөмкин. Узган ел декабрьдә тамамласалар, хәзер ул гыйнварга кадәр сузылырга мөмкин. Бу ахам Тәтеш районнарыннан Айзат Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.